Татарстан Республикасының төп шәһәре Казан. Ул Казан су елгасы буенда урнашкан. Аның 1000 еллык тарихы бар. Башкалага килгән кунаклар Казан кирмәндә урнашкан Симбитә манарасы, Кол Шәриф мәчете, Благовещение соборын аеруча ярата. Республикабыз истәлекле урыннарга, мәйданнарга, һәйкәлләргә дә бай. Монда театрлар, музейлар, китапханәләр, югары уку йортлары, күңел ачу үзәкләре, спорт комплекслары бар. Цирк, зоопарк, аквапарк һәм күп санлы парк-скверларында гаилә белән дәрәхәтләнеп ял итеп була. Татарстан халыклары арасында ислам динен тотучы татарлар да, православиялы руслар да, мәҗүсиләр дә һәм башка дин әһелләре дә дуслашу яши. Шуңа күрә мәчетләр белән ширкәүләр янәшә төзелә. Татар һәм рус телләре дәүләт телләре булып санала. Туган җиребез искиткеч матур һәм киң кулачлы. Биредә 4 миллионга якын 115 милләт вәкиле яши дип исәпләнә. Һәрберсенең үз яшәеше, дине, гореф-гадәтләре һәм ризыклары бар. Татарлар һәм руслар иң күп санлы милләтләр булып санала. Шулай ук туган ягыбызда чуашлар, керәшеннәр, марыйлар, мордвалар, удмуртлар яши. Татарстанда сулыклар күп. Европаның иң зур елгалары булып саналган Идел һәм Чулман, Нократ һәм Агыйдел һәр кемгә таныш. Кечерәк елгалар арасында Ык, Мишә, Чирмешән, Зия елгаларын әйтеп үтәргә кирәк. Татарстан Республикасы Европа һәм Азия континентлары кушылган җирдә урнашкан. Ул нигездә 2 табигый зонага, урман һәм дала зоналарына карый. Татарстаныбызның үсемлекләр, хайваннар, кошлар дөньясының шулкадәр бай һәм төрле булуы да шуңа бәйле. Казанны Россиянең спорт башкаласы дип әйтүчеләр дә бар. Акбарс хоккей клубы, Рубин футбол командасы, Уникс баскетбол клубы, Зенит Казан волейбол клубы һәм башкалар спорт ярышларында үзләренең осталыкларын күрсәтеп тора. Татарстан халкы борынгы һәм заманча шәһәрләрдә, район үзәкләрендә, авылларда гомер итә. Борынгы Алабуга, КАМАЗ машиналары җитештерүче Ярчаллы, нефтьчеләр шәһәре Әлмәт, химиклар яши торган Түбән Кама, сәгать заводы урнашкан Чистай тарихи Болгар иң танылганнары.